Исәнмесез, эфирда аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Авыл хуҗалыгы белгечләре көзге сезонга әзерлек башлады. Торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсе белгечләре белемнәрен арттырды. Ознакайда балаларны мәктәпкә әзерлиләр. Язын шәшсәң, сазга шәш, көзін шәшсәң, көлгә шәш дигән борынгылар. Авыл хуҗалыгында көлгә шәшәр чак җитте. Бүген басуларда киләсе ел уңышы өчен кайгырту башланды. Шул уңайдан Токарликов исемендәге җәмгыятьтә авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре һәм белгечләре өчен күчмә утырыш узды. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Соңгы елларда коры елларының еш кабатларын исәпкә алып, быел Әлмәт районы авыл хуҗалыгы предприятиеләре көзге культураларның мәйданын арттырырга булганнар. Хәзерге вакытта нәкъ шушы эшкә әзерлек барада инде һәм моны уртага салып сөйләшергә булдылар. Очрашу Токарликов җәмгыятендә узды. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре һәм белгечләренә яңа техника тәкъдим иттеләр. Аны хуҗалыкка бу сезонда гына кайтарганнар иде. Әлбәттә инде иң башында урып җыю статистикасы белән дә таныштырдылар. На сегодняшний день у нас уборка прошла на площади более 62%. Озимую пшеницу мы закончили, озимую рожь закончили. На подходе завершения ячмень остается яровая пшеница, гречиха и одно хозяйство кукуруза на зерно. Это по зерновому клину я имею в виду. Күчмә киңәшмәдә район башлыгы Тимур Нугманов та катнашты. Ул җитәкчеләргә бөртекле культураларны урып җыю темпын арттырырга кушты. Бер хуҗалыкта да комбайннар тик торырга тиеш түгел. Күршеләрегезгә эш беткәнен күрдегезме? Ярдәмгә чакырыгыз. Булай да аз булган уңышны әрәм итмәк диде ул үз мөрәҗәгатендә. Өстәвенә уракта да, чәчүдә дә гел бер үк кешеләр эшли. Барысында вакытында башкарыр өчен бер эшне кичектереп тә булмый. Мисал өчен җәй хуҗалыгында урак бетмәгән, якынара да чәчүгә төшәргә торалар. Хуҗалык директоры Динар Ихтисамов сүзләренчә, хәзерге вакытта 3 трактор җир эшкәртүдә орлыкта әзер. Эшче көчләр дә җитә. Бүгенге көндә без төштек язгы бодайга. Без аннары дальнейшем планируется безнең лен, масличный и горчица уборкага алабыз. Бүгенге көндә 3 комбайн эшли, кешеләр бар, солярка бар, техника җитәрлек, погода бирсә, ала бирсә, сроки выполним все. Бөтен эшләрне эшлибез ала бирсә. Киңәшмәдә терлекчелек үсеше хакында да сүз булды. Бу елдан авыл хуҗалыгы предприятиеләре тирес черемәсен басуга таратыр алдыннан аны махсус лабораторияләрдә тикшерергә тиеш. Рөхсәт ителсә генә туфракны черемә белән ашандырырга мөмкин булачак. Өстәвенә предприятиеләргә черемәне шәхси затларга сатуны да тыйганнар. Реализация физлицам запрещена. Хозяйства будут очень жестко наказываться за это. Это, конечно, удивительный факт, но факт. Ветеринар таләпләренең үтәлеше буенча Әлмәт районы баш ветеринар табибы Риваль Мөхәммәтҗанов та чыгыш ясады. Ул җитәкчеләргә мөгезле эре-терлекне идентификацияләү процессын төгәлләргә ашыктырды. Моннан берничә ел элек Россиядә мөгезле эре-терлекнең шәхси номерын булдырып, аларга паспорт бирү башланган иде. Аның асылында илдә осрала торган һәр мал турында тулы мәгълүмат базасы булдыру тора. Бу сәламәт буын тәрбиясенә тагын бер мөһим адым. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында исә 30 мең гектарга якын мәйданда игеннәр суктырылган. Бу барлык мәйданның 62%. Уңыш гектарыннан 16,2 центнер тәшкил итә. Союз Агро җәмгыяте Закир фермер хуҗалыгы бөртекле культураларны урып җыюны төгәлләгән дә инде. Август Мөслим җәмгыятенең Ознакай бүлекчәсе дә бүген соңгы мәйданнарда урып җыю белән мәшгуль. Шуңа өстәп, авыл уңганнары 32,2 мең тонна синаж, 6,3 мең тонна пешән әзерләгән. Бу вакыт төзүчеләр өчен дә кайнар чор. Калабызда Ризадин Фәхретдин исемендәге гимназияны төзекләндерү һәм Мирза Тахиров исемендәге 1 номерлы мәктәпне төзү финиш сызыгына чыкты. Тагын бер кызыклы һәм яңа объектларның берсе Әлмәттәге су саклагыч. Әлеге киңлек яңа ял ите урыны булырга тиеш. Аның өчен кала һәм район халкы бергәләп тавыш биреп, бу максатларга дәүләт грантын ала алды. Федераль гранттан тыш бу проектны тормышка ашыру Татнефть ярдәме белән мөмкин булды. Биредә яр буйлап төрле дәрәҗәдәге юллар сузылачак. Алардан җәяү йөрергә яратучылар да, җиңел атлетика сөючеләр дә, велосипедчылар да файдалана алачак. Төзекләндерү әле киләсе елга да дәвам итәчәк. Шуңа өстәп күп фатирлы йортлар ишегалларын ремонтлау да бара. Әлеге республика программасына 41 ишегалды кертелгән. Аларның күпчелегендә эшләр тәмам.
Торак коммуналь хуҗалык темасында балык кебек yüзү өчен барлык норматив актлар һәм кануннарны белергә кирәк. Аларны өйрәнергә теләүчеләргә күп вакыт кирәк. Шуны исәптә тотып республикабыз районнарында уку-укыту чаралары оештырыла. Махсус семинарлар 2 көн дәвамында Әлмәттә узды. Казаннан килгән белгеч мөмкинлекләр һәм җаваплылык турында аңлатты. Клиент белән сыйфатлы эшли белүче булырга өйрәтте. Дмитрий Романов Татарстан Республикасының Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә региональ җәмәгать контроле үзәге ассоциациясе башкарма директоры, Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасы әгъзасы. Күп фатирлы йорт милекчеләренә аларның хокуклары һәм бурычлары, урыннар милекчеләренең гомуми җыелышы турында сөйләде. Мы ездим по районам, такие встречи проводим. Понятно, что основная деятельность в Казани сконцентрирована, но в районах тоже мы такие встречи проводим. Мы развиваем институт старших по домам, который называется «Совет дома», и будем продолжать это делать. Күп фатирлы йорттагы гомуми мөлкәт, күп фатирлы йорт советы һәм аның рәисе турында да сөйләделәр. Торак һәм коммуналь хезмәтләр күрсәтү, күп фатирлы йорт белән идарә итү усуллары, коммуналь ресурслар куллануны, энергияны сак тотуны, санау фактурада түләүләрне исәпкә алу, юридик практикада һәм торак кануннарындагы үзгәрешләр турында да сүз барды. Это семинар для жителей города, который помогает нам ориентироваться в том, как пользоваться нашим совместным имуществом. Ну, то есть, как жить в многоквартирном доме и понимать свои права и свои обязанности в том числе. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсе эксперты фикеренчә, Әлмәттәге йортлар советы институты яхшы үсеш алган. Республика халкында белгеч актив булырга чакырды. Нужно быть более активными собственниками жилья, принимать участие в собраниях собственников, потому что у нас все привыкли в домовых чатах общаться, и, к сожалению, дальше никакие вопросы не выносятся. Нужно быть более активным, создавать совет дома, актив, требуется управляющей компании качественно оказанных услуг, и, соответственно, все будет хорошо, если так будет работать. Бүген иртән исә Әлмәт шәһәре идарәче компанияләре белән очрашу узды. Дмитрий Романов күп фатирлы йортлар милекчеләренең проблемаларын хакимиятнең югары органнарына җиткермичә оператив хәл итү, халык белән коммуникация төзү механизмнары һәм дөрес диалог урнаштыру турында җентекләп сөйләде. Эксперт катнашучыларның сорауларына җавап бирде. Һәркемгә Татарстан Республикасы Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге иҗтимагый контроль үзәгеннән белешмәлек һәм методик пособие тапшырылды. Дүшәмбе 21 августта Татарстанда мәгариф мәсьәләләре буенча кайнар линия узачак. Сораулары булганнар балаларны бакчаларга, мәктәпләргә, урта махсус һәм югары уку йортларына кабул итү проблемалары турында хәбәр итә ала. Аның өчен 8-843-236-00-71 телефонына шалтыратырга кирәк булачак. Шалтыратулар 10 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр кабул ителә. Хәбәрләрне шулай ук WhatsApp мессенджерында 8-939-345-37-50 номеры буенча җибәрергә мөмкин. Халык сорауларына Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Мәрхәмәт Шәфкать Татарстан Республикасы Дәүләт Советы хатын-кызлар депутатлар берләшмәсе, Татарстан прокуратурасы, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Республика яшьләр эшләре министрлыгы, балигъ булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясе вәкилләре җавап бирәчәк. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында Ознакай районында 1-нче сыйныфка баручы 150 балага уку кирәк-яраклары тутырылган портфельләр тапшырылды. Шәһәрнең Татарстан мәйданында балалар белән бергә аларның әти-әниләре, укытучылар, район җитәкчелеге җыйналды. Кечкенәләр өчен әкият геройлары катнашында күңелле программа оештырылды. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Я шапокляк! Меня знают и взрослые, и дети! Здравствуйте, ребятишки-кочерышки! Чараның төп геройлары булачак 1-нче сыйныф укучылары. Балаларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, укуларында уңышлар теләде. 150 балага инде без шушы кирәкле портфельләрне тапшырабыз. Чын күңелдән без инде үзебезнең балаларыбызны тәбрик итәбез. Уку елы башланырга инде 2 атна вакыт калып бара. Әлеге акция Бердәм Россия партиясе, Татнефть компаниясе, предприятие, оешмалар ярдәме белән үткәрелә. Тантаналы чарада Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев та катнашты. Дорогие наши первоклашки, поздравляю с наступающим учебным годом, уважаемые родители. Всем вам крепкого здоровья, а детям нашим
первоклассникам особенно, успехов в учебе. Әлеге игелекле чараның төп максаты матди кыенлыклар кичергән гаиләләрдәге балаларны мәктәп кирәк-яраклары белән тәэмин итүдә ярдәм күрсәтү. Бу минем 4нче балам менән беренче тапкыр мәктәпкә бара. Алла бирсә бер булса барсы да әйбәт булыр. Менә безнең җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Менә шундый безгә файда күрсәткәннәре өчен. Быелгы уку елында районның 23 мәктәбеннән барысы 711 бала беренче сыйныфка укырга бара. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайыннан мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе 2007 елдан бирле үткәрелә һәм елдан-ел масштаблырак уза. Аның максаты аз керемле гаиләләргә ярдәм итү. Мисал өчен Әлмәттә 2021 елда шәһәр һәм районның битараф булмаган халкы инициативасы белән 600дән артык бала ярдәм алган булса, 2022 елда 150 кешегә күбрәк. Быел 1000дән артык баланы уку кирәк-яраклары белән тәэмин итү бурычы тора. Бу ялларда калабызда 3нче анимация фестивале узачак. Аның темасы геройларга багышланачак. Фестивальне Татнефть хәйрия фонды оештыра. Җәйге кинотеатрда яңа авторлык мультфильмнарын һәм сериалларын Россиянең иң яхшы анимацион студияләреннән махсус күрсәтүләр узачак. Яңа Россия мультфильмы премьерасы да узачак. Белгечләр, спикерлар һәм жюри әгъзалары булып танылган продюсерлар, режиссерлар, комиксистлар, дубляж актерлары һәм театр һәм кино актерлары булачак. Шулай ук фестиваль кунаклары анимация индустриясе экспертларыннан төрле мастер-классларда, конкурслар һәм квестларда, интерактив программаларда катнашачак. Анимацияның төрле техникаларында үз мультфильмнарын булдырачак. Мультфильмнар өчен сценарийлар төзү һәм музыка язу күнекмәләрен үзләштерә алачак. Шулай ук үз тавышы белән яраткан мультипликацион геройларны яңгыратып, дубляж актеры ролендә үзләрен сынап карый алачак. Калабызда мәдәни мөхит проекты дәвам итә. Бүген һәм иртәгә кич шәһәребез мәйданчыкларында халык өчен музыкаль һәм күңел ачу программалары оештырылачак. Вакытларын күңелле уздырырга теләгәннәр Кара күз, Яшьлек скверы, Риза Фәхретдин урамындагы Мәгърифәт бульвары, Сәламәтлек паркы һәм Әлмәт драма театры артындагы Фонтан мәйданчыгына рәхим итсеннәр. Башлана 18 сәгатьтә. Әлегә шулар. Миллина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.